Әле біз шушы көндә генә үткәрдек бер түгәрәк стель. Безнең белән катнашучы бер шәхес әйтте. Менә Татарстанның беренче җитәкчесе Саид Галиев фамилиялы. Башкортстаннан чыккан шәхес. Аның паспортына документларда бик кызык язылган. Сословиесе буенча дигәндә башкорт. Аның астында язылган милләте татар. Бу кеше 21 елны инде аңлаган, кем икәнен үзенең һәм ике берне аерып күрсәткән. Ул бит Россиядә сословиялар бетерәләр революциyaдан соң. Декрет нигезендә. Шуңа күрә теге кемдер аннан чыгучы булган, шул сословиядә уларны хәтерләгән. Чөнки паспортта шул нигездә эшләнгән. Мәсәлән, Риза Фәхретдинов паспортында язылган башкорт дип. Хәлбуки без беләбез, Риза Фәхретдинов безнең Яшел Үзән ягыннан авылдан чыгучы шәхес, морзалар нәселеннән. Ягъни беренче башкорт була алмый. Сословие белән милләтне бу тарга ярамый. Шуңа күрә менә ул башкорт галимнәре бу турыда сөйләгән вакытта аны аңламаганга салышалар гына. Шундый да ул мәсьәләләр күптән фәнияттан эшләнгән һәм икесе икәнлеге бик билгеле. Билгеле сословиедан аннан соң менә теге авыл хуҗалыгы перепись нигезендә 17 елга узышлар үтә. Мин аны авыл өйрәнеп карадым. 18 гасырда аның авылында бер башкорт та юк. Ул яшаклы татарлардан барлыкка килгән төркем аның авыл халкы. Беренче дә башкорт була алмый. Достыгында менә шуларның берсе типтәргә әйләнгәннәр. Типтәрләр соңына киткәннәр башкорт гаскәренә. Шундый башкорт биширәк гаскәре булган, типтәр полкларда булган. Менә соңыннан шул башкорт гаскәре таркалган вакытта, ул 1860 еллар башында таркатылган. Шул вакытта кем шушы гаскәрдә булган, аларга 30 десятник җир биргәннәр. Бу зур җир бит инде ул, 2 гектардан артыграк җир. Шуңа күрә алар шушы привилегиялы сословие вәкилләре буларак яңа башкорт йөртелә башлаганнар. Алар шунда да яңа башкорт булганнар. Алар таш башкорт булып бит инде алар. Шуңа күрә документларга эләккән алар башкорт дип. Алар кем икәнләрен бик яхшы белгәннәр үзләренең.